Hürmetli tamaşaçılar, biz sizni qonaqxana sahifasına çağırabız. Kişe 6 iyun büyük şair Aleksandr Sergeyevich Pushkin'in doğan günü idi. Hem şu olaydan bizning studiyamızda qonaqda Pushkin ijoduna to'g'riliqli kishi, nafis so'z ustasi Rozaliya xonim Zakiyeva. Xayrli ertasiz. Xayrli erta. Rozaliya xonim, sizning Pushkin bilan mavzu, onun ijodini repertuarigizga olib qachon boshlandi? Mana Pushkin ijodi bilan qiziqsinu qachon boshlandi deb so'raysiz keladi. Мен теге әлемде зур ачышлар ясый алмам. Пушкин турында да бик күп язылган, бик күп әйтелгән. Пушкин кайчан кергән миңа? Мин рус мәктәбен тәмамладым. Шуңа күрә ул миңа беренче класстан, мәктәп елларында безнең бик әйбәт укытучыбыз иде. Рус теле әдәбиятыннан Челнокова Валентина Алексеевна. Ул һәр вакыт тәрәс каршына баса иде дә шигырьләр укый иде. Бәлки шуннан кергәндер. Мен рус әдәбияты Нигезендә үскән бала инде мин бераз. Ана театр училищесына кергәч, әлбәттә, татар теле белән татар әдәбияты һәм шул тәрҗемәләр инде миңа Пушкин тәрҗемәләре. Алар инде концертлар, филармониядә эшләгәндә, балалар өчен программалар эшләгәндә. Һәм мен ничек Пушкин? Пушкин ул тел, иман, Тукай, Пушкин, вөҗдан, намус, милләт, ярату, сөю. Алар барысы бер синоним кебек. Мин берничә генә үземнең фикерләремне, үзем теге кичкенә генә ачышларымны бүген сөйлисем килә. Улыма бер 10-12 яшь иде микән, улым инглиз гимназиясында укыгач, мин китаплар алам. Английская поэзия в русских переводах дигән. Шундан үземдә карыйм, монда инглиз телендә, монда тәрҗемәсе. Ворон к ворону летит, ворон к ворону летит, ворон ворону кричит, ворон, где бы нам отобедать, как бы нам о том проведать, ворон ворону в ответ, знаю, будет нам обед, в чистом поле под ракитой богатырь лежит убитый. Перевод Пушкина. Инглиз балладасы, рус телендә моны рус халкы үзе народные песни дип җырлый. Ләкин бу рус халык җыры түгел, бу инглиз балладасы. Моны Пушкин сүзләренә башкаралар. Һәм ул алай гына да түгел. Карыйм, дәртмәнд. Кызгын кызгынга ошадыр, кызгын кызгынга әйтә, кызгын карным бик ошадыр. Кайда җим бар дип әйтә, кызгын кызгынга җавабын әйтәдер. Мин җим табамын, яшел тугайда ятыр, алдап үтерелгән батыр. Кемдер җегетне үтергән, алган йөгрек атыны, белде бизәнеп утырган өендә яшь хатыны. Дәртмәнд. Менә инглиз балладасы шулай итеп Пушкин аркылы безнең әдәбиятыбызга кергән. Чыннан да шактый кызыклы сүз. Эш нидә куплетта күпме тирән тарих, мәгънә, сөю, ярату, бизәнеп утырган хатын, монда кызгыннар үзенә җим тапканнар, аның батыр җигете җим булган. Чыннан да шактый кызыклы күренеш. Инде менә тәрҗемәләр мәсьәләсендә сорыйсы килгән иде. Пушкинның татарчага тәрҗемәләре. Тәрҗемәләр бик күп. Мин ул хакта бик күп сөйләгән дә идем. Ул безнең язучыбыз Махмуд Максутта бик күп язылган, аны мәкаләләрдә бар. Мин аның буенча сезгә сөйлим. Пушкинның 100 еллык юбилеена беренче әсәр дип язган инде Бахчисарайский фонтан. Аны башкорт язучысы Махмуд Сәлим Өметбаев тәрҗемә иткән. Ләкин аннан алда тәрҗемәләр булган, кайбер шигырьләре тәрҗемә ителгән. Оренбург ягында кадетский корпус кадеты Кадышев дигән җегет тәрҗемә иткән. Ләкин ул сакланмаган. Анысы инде бездә бик күп тәрҗемәләр Тукай, ләкин Тукай иң кызыгы тәрҗемә дип язмый ул. Пушкин әсәрләреннән Тәклид. Ияреп язу, башкачарак ничектер яза. Тәрҗемә дип әйтми. Күрәсең, әгәр Пушкин алтын әтәштә теге тыйнаклык үзен Пушкин алдында менә шундыйрак илаһи күреп, андый бөек шагыйрьне тәрҗемә дип әйтергә күрәсең тыйнаклыгы кушмый. Югыйсә гаҗәеп, менә без хәзер Тукай юбилейларын үткәрдек.
нигәдер ул әсәр яңгырамады. Русча әйткәндә, вершина татар телендә булган Пушкинның әсәре. Татарчада яңгырый торган. Аннан соң инде мин күп башкардым сәхнәдә Зөлфәт тәрҗемәләрен, Зөлфәт абый тәрҗемәләрен, Талисман, кайчандыр 24-25 елларда сөргендә Одессада ул гашыйк була Пушкин. Ул һәрвакыт гашыйк була. Ул бик ярата. Шагыйрь кешегә хас әйбер. Граф Воронцовның хатына, Елизавета Воронцовага һәм шунда диңгез буенда йөргәндә, хәтта Босфор ягына күрсәтә, бергә кашарга, карапка утырып китәргә. Ләкин ул тәкъдимне кабул итә алмый, графиня Воронцова. Һәм шунда Пушкинга сирдалик ташлы йөзек бүләк итә. Ул йөзек бар, менә шушы сезнең эленеп тора, менә бу Тропинин портреты. Тулысынча алганда, бу тулысынча түгел. Кулы аның шунда китапка куелган. Менә шушы кулында аның йөзек. Анда ул ике бармакта йөзек. Кайсы икәнен менә мин таба алмадым аның ул йөзек турында Анненков былай дип яза. Соединял даже талант свой с участью перстня. Он, кажется, верил, что не будь у него перстня, ослабел бы его дивный поэтический талант, дар. Менә шул, һәм шул талисманга, менә карагыз име, хәзер укып китәр кебек. Там, где волны бушуют, ялгыз кыяларга диңгез бәргәләнә. Ул якта айда кичке иңгерләрдә яктырак булып яна, наз ләззәтләр белән тулы хәрәме мөселманның шул якта назлы зат бирде үз талисманын. Назланып әйтте, сихерле, көчле бу талисманым. Сакла мәхәббәт бүләген, көчен тоярсың аның, ширдән, әҗәлдән ул сине сакламас җаным бәгърем. Гараса даулардан да коткармас талисманым, күммәс ул сине шәрыкнең зиннәтле малларына, тезләндермәс пигамбәрнең кавемен алларыңа, чит илләрдә зарыкса да, сагыштан синең җаның, гүзәл төньяк тарафына илтмәс бу талисманым. Ләкин мәкерле карашлар кагылса күңелеңә, игә кара төндә иреннәр үпсә сөйсез генә, яраланмас саф йөрәгең, җинаяттән, хыянәттән саклар бу талисманым. Субханалла. Менә татар телендә дә Александр Пушкин ни дәрәҗәдә оригиналь һәм матур яңгырый икән. Димәк, бу Зөлфәт абый тәрҗемәсе булды инде. Зөлфәт абыйның тагын бер тәрҗемәсе турында мин әйтәсем килә. Аннан соң Одессадан ул Михайловага кайта 25 елда һәм күңеле тулып, анда балачакта күл буенда мәгарә ясап уйный булалар балалар. Һәм шул мәгарәдә тәртип ясатып, үзенең хезмәтчесеннән шунда урындык, эскәмия куеп, өстәл куеп, чырай яндырып Коръән укый. Һәм Коръәнгә багышлап подражание Корану дигән шигъри цикл яза. 9 шигырь анда, 7-сен укып китәм. Безнең Тукайда да бар. Нечкәре күңелем Коръән алып укысам, күңелем киңәя, сәҗдәләргә ятам, тәсбих атам, рухым ләззәтләнә, кинәнә, һәр аяттан эзлим әллә ниләр. Менә Пушкинда да бар. Аваздаш. И Аллаһ кылы уян и бәндә, чыра яна бит тын мәгарәңдә, иртәнгә кадәр шул чыра яныр, тынмас сагыштан сине коткарыр. Ихластан булсын кылган һәр дугаң, ярлыкка усыра газиз Аллаңнан, коткар Ходаем яман төшләрдән, дугалар кылам аулак кичләрдә, кояш та чыгар, булырсың көчле, таңга чаука Коръән шәрифне. Субханалла. Инде менә Розалия ханым күргәнебезчә, Пушкин иҗаты, Тукай иҗаты кебек үк чорлар дәверләрне узып киләчәккә атлый. Һәм берсеннән-берсен айырып, татар әдәбиятын миңа калса күз алдына да китереп булмый, һәм бүген дә сөйләп булмый Пушкинны былай гына Тукайсыз.
Мен шулай дип аңлыйм. Шундан да шулай. Бик зур рәхмәт булсын. сезгә, Розалия ханым, бүгенге тапшыруыбызга килгән өчен бик кызыклы менә әтрафлы мәгълүматлар ишеттек үзебез өчен. Киләчәктә дә сезгә иҗади уңышлар телибез. Үзегезгә дә уңышлар, хәерле итә. Рәхмәт игътибарыгызга, мәхәббәтле булыгыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бездә кунакта нәфис остасы Розалия ханым Зәкиева булды. Тапшыруыбызны җыр белән дәвам итәбез.